Әтнә төбәгенең Ары авылында Бәрәңге бәйрәме булып узды. Зур әзерлек белән үткән бәйрәмдә республиканың төрле районнарыннан фольклор коллективлары катнашып, үзара тәҗрибә уртаклашты. Соңыннан бәрәңге шулпасыннан авыз итеп, учакта пешкән бәрәңге ашап, коймак белән чәй эчеп, рәхәтләнеп ял иттеләр. Бәйрәмнең матур мизгелләрен безнең хәбәрчебез Фәннур Хәсәнов һәм Ленар Хәбибуллин да күреп кайтты. Бүген республикада ике матур бәйрәм бар. Аның берсе Чирмешән районында Суган бәйрәме, Әтнә районында Бәрәңге бәйрәме. Шушы көннәрдә генә Әтнә районы Ары авылында Бәрәңге бәйрәме булып узды. Фестиваль тантаналы рәвештә оештыручыларның сәламләү сүзләреннән башланды. Төп мәйданчыкта районның үзешчән иҗади коллективлары һәм чакырылган кунаклар чыгышлары белән дәвам итте. Татар эстрада башкаручыларының һәм башка төбәк вәкилләренең чыгышы да ямь өстенә ямь булды. Безнең Ары авылында сугыш беткәч, Хәтәли исемле карт бәрәңге пешерә торган була. Һәм инде шуның хөрмәтенә багышлап, Арыда гына бары тик Хәтәли бәрәңгесе дип әйтелгән бәрәңге пешерәләр. Һәм инде, әлбәттә, без шушы картны искә алып, аның хөрмәтенә багышлап бәрәңге бәйрәмен оештырдык. Узган елгыдан аермалы буларак, бәрәңге бәйрәменә быел коллективлар безнең бик күп килделәр. Апас, Арча, Питрәч, Биектау районнары һәм инде шулай ук безнең күрше республика Марий Эл республикасыннан да коллективларыбыз катнаша. Һәм инде быел гаилә елы уңаеннан фотозона оештырдык һәм инде анда, әлбәттә, гаилә белән фотога төш һәм бүләк от бәйгесе. Әлбәттә инде безнең катнашучыларыбыз күп булыр дип өметләнәбез. Киләсе елга да оештырачакбыз, Алла боерса. Уңышлы көзге кыр эшләре тәмамланганнан соң, бәрәңгене җыеп алгач, Биредә яшәүчеләр уникаль Бәрәңге бәйрәме бәйрәмен билгеләп үтә торган булалар. Элек Әтнә районының Ары авылында 300 дән артык йорт исәпләнгән. Авыл зур саналган һәм бәйрәм халык күңел ачуына әверелгән. Соңгы елларда Бәрәңге бәйрәмен бәйрәм итү традициясе яңадан торгызыла. Безнең авыл җирлегенә бүгенгесе көндә дүрт авыл керә. Шулардан Күлле-Киме авылы, Ары авылы Истиклал дип йөртелә инде. Шуннан соң Бахтачы һәм Яңа Бәрәскә авыллары. Бу авылларда халык шул бәрәңге үстерү белән шөгыльләнә, терлек асрау белән һәм кул эшләре белән шөгыльләнә инде. Ну, бәрәңгеләргә килгән вакытта менә киң таралган сортлар арасыннан анда Халык арасында Әмирхан бәрәңгесе, тегесе монысы дигәннәр, лорахлар бар әле пока. Ну, менә бу яңа сортлар эченнән монда төрле менә иртәрәк өлгерә торган сортлардан менә Ред Скарлетт соңгы вакытта гына чыкты, аны алып үстерәләр. Гала сорты, һә, бик популяр сорт, иртә сорт бу. Моннан соң менә Аннабелла һә, соңгы вакытта чыккан иртә сортлы бәрәңге бу тоже. Менә Невский сортының яңартылганын без моны Малмыждан алып кайттык. Шуннан соң менә монда Колумба сорты бар, соңгы вакытта чыккан сорт бу средний ранний. Менә ранний сортлардан монда безнең Королева Анна сорты. Менә төп сортлар шушы инде. Бәйрәм концерты төрле уеннар белән бергә үрелеп барды. Бәрәңге белән бәйле конкурслар һәм викториналар, музей күргәзмәләре, милли аш-су һәм бәрәңге ризыклары күргәзмәләре оештырылды. Кунаклар шулай ук төрле шифалы үләннәр һәм тәм-томнардан авыз итте. Самавырдан ясалган тәмле чәй бүгенге көндә бик сирәк эләгә торган ләззәт. Аллага шөкер, менә икенче тапкыр инде Бәрәңге бәйрәмен уздырырга җыйналдык. Районкүләм рәхмәт оештыручыларга, булышчыларга, иң беренче чиратта авыл халкыма, гаиләмә, хезмәттәшләремә, спонсорларыма бик зур рәхмәт. Авыл җирлегенә менә шулай бергәләп, матур итеп Бәрәңге бәйрәмен оештырабыз. Йодрык кадәрле йомры гәүдәле, ак тәнле, ах, тәмле, бигрәк тәмле бәрәңге. Мәхмүт Хөсәен иҗат иткән әлеге шигъри юллар Әтнә районы Ары авылында булып узган Бәрәңге бәйрәменең төп асылына туры килде. Соңгы елларда районның мәдәният бүлеге белән берлектә авыл җирлекләрендә булган гореф-гадәтләрне кабаттан торгызып, яшь буынга җиткерүне максат итеп куялар. Безнең ашау әйберләреннән, ризыкларыннан күргәзмә. Монда без бәрәңгедән генә торган ризыклар. Бәрәңге пәрәмәче, бәрәңге тәкәсе, күзикмәк, бәрәңге пирожкилары. Аермалы буларак, безнең үзебезнең авылда да аны кыстыбый диләр. Бу якларда менә күзикмәк дип әйткәннәрен, дип атала ул. Сегодня мы споем марийские частушки. Сартая хатыннары, җырлап бию бик ямьле. Элек бит инде әбиләребез, әниләребез су буена Самавырлар юырга төшкәннәр. Менә шул күренешне без сезгә күрсәтеп китәчәкбез. Фольклор коллективыбыз ун елдан бирле халык исеме белән эшләп килә. Әлхәмдүлилләһ шөкер, кайда фестиваль, бергә-бергә шулай итеп киләбез, йөрибез. Нәкъ менә хәзерге вакытта урак өсте һәм инде бәйрәм белән бәйле буларак бәрәңге алу вакытлары да башланып килә. Барысы да авыл хуҗалыгы, үзебезнең тормыш белән бәйле әйберләр. Теләгән һәркем концерт программасында чыгыш ясады, уеннарда катнашты, концерт карады. Фәннур Хәсәнов, Ленар Хәбибуллин, Татарстан яңалыклары.